Изәмісіз Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вақты. Студияда мен Румил Карамиев, иқтибарығызға бүгінгі программаның түп темалары. Бүгін Шолыға Татарстан лидері Рустам Минниханов келді. Ол яңа производство ашу тантанасында қатнашты. Әлгі производство шәһәр үшін нәрсе берешек? Орында Лесен Ханов болып қайтты. Акционерларның шираттан тыш жиылышында предприятияның келешегін ғалиттілер. Қотырғы қағаз комбинатында яңа жетекші. Борған жерінен кисек яна башлай. Бүгін ГЭС пистесінде Renault Duster машинасына от қаба. 3 кішіге зиян келді. Шәһәр мөнчасында ремонт эшләре төгәлләнү алдыннан сыйфат ягыннан ул шәхси мөнчалар белән киңәшә алырмы? Хәбәрчебез күреп кайтты. Яңа уку елыннан яңа дәресләр. Шәһәр мәктәпләрендә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренә төшенәләр. Гашыклар скамиясе Шолы ТВ телекомпаниясыннан шәһәрдәшләргә бүләк. Бүгін Шолыға Татарстан лидері Рустам Минниханов келді. Ол шәһәрдә Колуман заводы ішіне старт берді. Колуман холдингі автомобиль сәнәгатендә идеп баручы компанияларның берсе Төркиядә товар әйләнеше буенча 100 ірі корпорация исемлегендә. Шолыда әлеге предприятие Россияда җитештерелүче шассина җиһазлар җыю һәм монтажлау белән шөгыльләнәчәк. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Иqtisadi үзгәрешләргә дә карамастан, Рустам Минниханов ярдәме белән республикага чит илдән инвестициялар җәлеп итү тукталмый. Инвесторлар ышанычлы партнер буларак Татарстанга һәм аның лидерына ышана. Бүген Шолыда Төркиянең Колуман холдингы заводы ачылу аның тагын бер мисалы. Когда посещали Турцию, Төркиягә баргач Колуман предприятиесе эшчәнлеге белән таныштык. Шунда КАМАЗ автомобильләре һәм Европа машиналары базасында махсус надстройкалар предприятиесе булдыру идеясы туды да инде. Бүген без производствоны ачып җибәрәбез. Колуман Рус предприятиесендә әлегә 10-гә якын кеше эшли. Ел ахырына хезмәткәрләр саны 25-кә җитәчәк. Заводта төзелеш, коммуналь хуҗалык, аэродром техникасы җыячаклар. Сзади видите машину, это аэродромный пылесос. Менә бу машина аэродром тузан суырткычы. Россиядә барлыгы 500 аэропорт бар. Әмма аларның барысына да чит ил техникасы хезмәт күрсәтә. Безнең өстенлегебез шунда, без биредә үк җитештерелгән шассига җирле җиһазларны куеп, Россия техникасы ясыйбыз. Яңа ачылган производствода менә мондый машиналарда ясаячаклар. Бу әлбәттә әлегә үрнәк модель. Аның ярдәмендә киләчәктә аэродром мәйданчыкларын кардан, тузаннан, хәтта пычрактан чистартып булачак. Аркы өлешендә аның тузан суырткычы да бар. Бүген Татарстанда Төркиянең 300-гә якын производствосы эшли. Республикага җәлеп ителгән чит ил инвестицияларның 26% төрек бизнесына туры килә. Шолда ачылган завод та алар исәбендә. Инде бүгенге көнгә Төркия бизнесменнары Кама индустриаль паркындагы производствога 1,5 миллион доллар акча инвестицияләгән. Лесен Ханова, Дмитрий Рачеев, Шолы ТВ яңалыклар. Колуман производствосы ачылышыннан соң Рустам Минниханов Кама агросәнәгать комплексы белән танышты. Биредә ярым фабрикатлар, козлык һәм деликатеслар ясаячаклар. Предприятие шәһәрдәшләрне сыйфатлы ит продукциясе белән тәэмин итәргә тиеш. Ул Европа стандартларына туры китереп төзелгән. Инде быел биргә 250 кешене эшкә җәлеп итү каралган. Киләсе елга булсын 500-гә җитәргә тиеш. Проект 4 этапка бүлеп тормышка ашырылачак. Нәтиҗәдә предприятиедә тәүлегенә 130 тонна ит эшкәртү планлаштырыла. Сергей Титов исемендәге катыргы кәгазь комбинатын Андрей Фомичев җитәкләячәк. Бүген предприятиедә акционерларның чираттан тыш гомуми җыелышы үтте. Исегезгә төшерәм, предприятиедә яңа җитәкче сайлау Владимир Бестолковның вакытсыз үлеменнән соң үткәрелде. Ул 10 июльдә кинәт вафат булды. Генераль директор вазифасына 2 кандидат, әлеге вазифаны вакытлыча башкаручы Владимир Зубков һәм үсеш тышкы икътисади элемтәләр буенча генераль директор урынбасары Александр Андрей Фомичев дәва итте. Сайлауда 1500-дән артык акционер катнашты. Аларның 93% Андрей Фомичев кандидатурасы өчен тавыш бирде. Аңа 55 яшь, комбинатта 1986 елдан бирле эшли, хезмәт юлын механик буларак башлаган. Гаиләле, улы һәм кызы 5 оныгы бар. Җыелышта Андрей Фомичев коллективка ышаныч белдерүләр өчен рәхмәтен җиткерде. Барган җиреннән кисәк яна башлы. ГЭС пистәсендә бүген чит ил машинасына утка басаландагы машина йөртүче һәм 2 пассажирга җитди зыян килде. Алар ашыгыч медицина күрсәтү хастаханәсенең пеше бүлегенә озатылды. Безнең иҗат төркеме һәлакәт урында барып, шаһитлар белән аралашты.
Иртәнге 8 ярты үзәк урамы тукталышы янында машинага ут каба. Күп чакрымнарга сузылган бүкеләр барлыкка килә. Шаһитлар автомобиль кисәк барган җиреннән яна башлады ди. Тәрәзәдән карап торадыр, как раз безнең малай школага барадыр. Шул вакытта машина бу яктан киләдер, резкий счёты взрыв, хлопок шикелле булды да яна башлады. Дыма не было, ничего не было. Төтен дә юк иде. Капоттан кисәк ут бөркелде һәм машинадан ут капкан ир-ат йөгереп чыкты. Халакат урынына янган Renault Duster автомобиле хуҗасының хатыны да килде. Әйтүенчә, ире ике хезмәттәше белән эшкә барган була. Иртә белән заправкага кергәндә инде 50 литр бакка 60 тирәсе салдырганнар. Нишләп шул хәтле күп сия дип әйттем ди. Сига инде салабыз дип әйткәннәр инде малайлар. Яглык салу станциясыннан киткәч үк машина хуҗасы газ исен сизеп алган. Шартлаудан соң машинаны ялкын чолгый. Иратлар төрле дәрәҗәдәге пешү җәрәхәтләре ала. Алар хәзер ашыгыч медицина күрсәтү хастаханәсендә. Машина йөртүченең бите, ике кулы янган. Гомумән, машина яну очраклары Чаллыда еш күзәтелә. Белгечләр автомобиль хуҗаларын уяу булырга чакыра. Для того, чтобы не было Автомобильләрдә ут чыгулар, газ баллоннары шартлавы булмасын өчен машиналарга, газ җиһазларына вакытында техник күзәтү үткәрергә кирәк. Бу очракта янгын чыгуга техник төзексезлек сәбәпче булганмы, әлегә билгесез. Автомобиль зыян килүдән иминиятләштерелмәгән. Хәзерге вакытта тикшерү бара. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Сайларга 9 көн вакыт калып бара. 13 сентябрьдә Татарстан Республикасы президентын һәм җирле үзидарә органнарына кандидатлар өчен тавыш бирәбез. Чаллыда алдан тавыш бирү кампаниясе старт алды. Закон нигезендә алдан тавыш бирү мөмкинлеге җитди сәбәп аркасында бирелә. Моңа командировка, чираттагы ял яки авыру сәбәп булырга мөмкин. 2 сентябрьдән 8-нә кадәр территориаль сайлау комиссияләрендә, инде 9 сентябрьдән 12 сентябрьгә кадәр участок сайлау комиссияләрендә тавыш бирергә мөмкин. Biz киләчәкнең яхшы булуына, тагын да ныграк булуына, матур булуына ышанабыз. Балаларның һәм гомумән өлкән яшьтәге кешеләрнең дә тыныч, матур, байлыкта яшәүләрен телибез. Сугышлар булмасын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Һәм безнең шәһәр бит инде күп милләтле шәһәрләрдән санала. Шуңа күрә бөтен милләт халкы да дуслату яшәсен. Сайлауларга рәхәтләнеп барабыз. Хәзерге вакытта инҗиллар имин булсын, дөньялар тыныч булсын, балаларга кайгы хәсрәт килмәсен. Безнең президентыбыз шушы дөньяларның тынычлыгын, иминлеген саклап калдыр дип ышанып барам. Мен сайлауларга бер дә калганым, качан сайлау булып, берсеннән дә калганым юк. Бөтенсенә барам. Потому что кешеләрне уважать итәргә кирәк аны. Ул бит biz ulu dereceye yetkirege biz sayılıyoruz onu. Şunun için baram. Кыска гына реклама чыгарылышына бүреләбез, бездән аерылмагыз. Шәһәр мунчасында ремонт эшләре төгәлләнү алдыннан, сыйфат ягыннан ул шәхси мунчалар белән тиңләшә алырмы? Хәбәрчебез күреп кайтты. Яңа уку елыннан яңа дәресләр. Шәһәр мәктәпләрендә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренә төшенәләр. Гашыклар скамиясе Чаллы ТВ телерадиокомпаниясыннан шәһәрдәшләргә бүләк. Оптовые ярмарки России теперь и в набережных Челнах. Например, вот такие куртки, пальто, пуховики всего от 1000 рублей. С 31 августа по 5 сентября КДК КамАЗа. Фирменные магазины Пеплас. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. Моя семья приехала в Челны, когда я еще был ребенком. И вот уже 12 лет лечу людей. Мне посчастливилось работать в самом современном центре экстренной медицины страны. Я как врач рад, что здесь так заботятся о жизни и здоровье людей. Уверены за здоровое будущее своих детей. А их у меня
4. Люблю Челны. Иду на выборы. Икемеңдә 15 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Сіз яңалықлар шығарылышын қарайсыз, дәвам етеміз. 5-ші комплекста орнашқан шәһәр мөнчасында ремонт эшләре төгәлләнү алдында быел ұйышма үз хисабына зур түзекләндерү уздыра. Моның өчен 6 миллион сум акча тотыла. Кайбер юыну һәм пар бүлмәләрендәге идәннәргә, җиһазларга 30 елдан артык. Чалу үзәгендә мөнча була торып та шәһәрдәшләр ял базаларына юынырга йөри. Муниципаль шәһәр мөнчасы сыйфаты буенча эшмәкәрләрнеке белән тиңләшә аламысың? Хәбәрчебез күреп кайтты. 3-нче катта иратлар өчен пар бүлмәләре әзер диярлек бирегә мичләр урнаштырасы калган. Юыну бүлмәләре быел яңартылмаячак. Аның каравы хатын-кызлар катында тулайым төзекләндерү үткәреләчәк. Юыну бүлмәсендәге эскәмияләрне узган ел мәрмәргә алмаштырганнар, душ кабиналарын киметеп, юыну урынын зурайтканнар. Хәзер идәннәргә плита җәяләр. Идәннәрдәге су беренче катка акмасын өчен гидроизоляция урнаштырыла. Идәннәр әйбәт 1-20 елга чыдаячак. Мунчада айрым номерларда бар. Ремонт булмаган бүлмәләргә заказ бирмиләр диярлек ди мунча директоры. Ә менә яңартылган бүлмәләргә кыйммәтрәк булса да, шәһәрдәшләрдә сорау күп. 4 ел эчендә безнең почти 3 мәртәбә артты кешенең килү количествосы. И менә бу ремонтта да кеше күреп тора, шәһәрдә что мунча ремонтланган. Әйбәт. Сезон вакытында атнасына 7 меңгә якын кеше юына, быел мунча яңартылган шәһәрдәшләр бирегә ешрак килер дип көтелә. Ремонт эшләрен киләсе елга да дәвам итәчәкләр. Мисал өчен гардероб шкафлары мунча ачылганнан бирле алмаштырылмаган, алар инде бикләнми дә. Менә бу шифонерларга 34 ел тому назад иң беренче ясалган, 34 ел буена торган. Канализация турбаларын, түшәмнәрне, идәннәрен дә төзекләндерәсе бар, әмма булары да 2нче елга планлаштырылган. Октябрь аенда мунча сезоны башлана. Моңа кадәр иратлар һәм хатын-кызлар бүлмәләрендә ремонт төгәлләнәчәк. Октябрьдән шәһәр мунчалары пәнҗешәмбедән якшәмбегә кадәр эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Шалытова, яңалыклар. 1 сентябрьдән 20 сентябрьгә кадәр республикада балалар куркынычсызлыгы айлыгы элан ителде. Шул уңайдан шәһәр мәктәпләрендә язгы куркынычсызлыгы дәресләре үткәрелә башлады. 38-нче мәктәптә хәбәрчебез булды. Утыз 8-нче мәктәпнең 2нче сыйныф укучыларына сирена тавышы яхшы таныш. Узган уку елында да янгын куркынычсызлыгы темасына дәресләр уздырылган. Укучылар тиз генә киенеп, укытучы апалары белән чыгу ягына юнәлделәр. Пожар булгач, маскаларны киеп, нитргә кирәк, йөгереп чыгарга кирәк. Мы своих детей учим быстро, грамотно. Без үзебезнең балаларны янгын вакытында бинадан тиз генә чыгарга һәм куркынычсыз урынга китәргә өйрәтәбез. Шулай ук укытучылар да тиешле кагыйдәләрне үтәп, тиз арада балаларның 100%-ын да мәктәптән чыгарып бетерергә тиеш. Эвакуация вакыты күпме булырга тиеш. Кагыйдәләрдә төгәл күрсәтелми. Бинадан оешкан төстә никадәр тизрәк чыгып китсәләр, шулай яхшырак ди белгечләр. 38-нче мәктәп коллективына канәгатьләндерерлек билгесе куйдылар. Узган елда үткәрелгән сынаулар мәктәпләрнең гадәттән тыш хәлләргә әзер булуын күрсәтә. Аларга канәгатьләнерлек яки яхшы билгесе куелды. Эвакуациядан соң сыйныфларда викториналар һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү буенча дәресләр үтте. Анда укучылар күп кенә сорауларга җавап алып, белемнәрен байытты. Илсия Валюлина, Андрей Рачеев, Шалытова, яңалыклар. Шундый өйрәнүләр бүген Гест бистәсенең 1нче мәктәбендә дә үтте. Иң элек укучыларга инструктаж үткәрелде, аннары эвакуация булды. 4 минут эчендә бинада беркем дә калмады. Белгечләр мәктәп коллективына 5 билгесе куйды.
Куян үні Кролище Нара спектаклі білен мастеровые театры яңа сезонны аша. Бүгін артистлар премьераға әзірлік білен мәшғул. Спектакльні сәхнеге қою үшін Петербургтан режиссер шақыртқандар. Сүз оңайынан тамашаға әзірлікте шәкәрдәшләр үзләре дә катнашкан. Алар декорациялар ясауга үз өлешен керткен. Толырак алдағы сюжетыбызда. Әлеге гаилә фаҗигасын һәркем үзенчә аңлый. Ир белән хатын кечкенә балаларын югалта. Тамашачыга нинди генә хәлдә дә өмет булырга тиешлеген аңлату. Артистлар яңа спектакль белән нәкъ әнә шул фикерне җиткергә тели. Баш рольдә Евгений Федотов уйный. Үзе әйтүенчә, аңа рольгә кыска вакыт эчендә кергә туры килгән. Если честно, у нас жуткое волнение. Бик дулкынланам. Бер генә премьерада булай борчылганым юк иде. Спектакльне тиз арада сәхнәгә куйдык. Бу юлы мастеровые артистлары Петербургтан чакырылган режиссер Денис Хоснияров белән эшли. В провинциальных городах все-таки чуть все спокойнее. Провинциядагы шәһәрләр икенче төрлерәк була. Тик чаллы артка калганнар рәтендә түгел. Артистлар яхшы, намус белән эшлиләр. Спектакль өчен декорацияларны 2000 видеокассетадан ясаганнар. Аларны артистлар гына түгел, тамашачылар да алып килгән. Кассеталардан тосмаларны тартып чыгарганнар. Шул рәвешле декорациялар ясалган. Алар бик үзенчәлекле. Премьераны тамашачылар инде якын арада күрә алачак. Аның белән мастеровые театры 41-нче сезонын ача. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ яңалыклар. Параклар һәм скверлар елы безнең телекомпанияда читләп үтмәде. Республиканың барлык районнарында ял итү урыннарын төзекләндерәләр, яңаларын төзиләр. Чаллы ТВ хезмәткәрләре дә шәһәребезне бизәүдә үз өлешен кертергә булды. Җиңү паркына гашыйклар скамьясы куелачак. Бер-береңә якын һәм барысыннан еракта. Гашыйклар скамьясы үзенчәлекле. Ул парларны кавыштыра. Шуңа бераз авыш итеп ясалган. Бер-береңә сыенып утырырга туры киләчәк. Әлеге скамьяны булдыру идеясы Чаллы ТВ телерадио компаниясендә берничә ай элек туды. Шәһәребез безнең бик яшь. Яшь парлар кавыша, мәхәббәтләрен табалар. Безнең шәһәребездә калалар. Һәм инде безнең бик тә актуаль булыр иде, әгәр дә шушы шәһәребезнең уртасында, кыл уртасында урнашкан паркка килеп, менә шушы Чаллы телевидениесе һәм күңел радиосы ачкан шушы мәхәббәт, сөю, сәгадәт скамьясында утырып фотоларга төшсәләр. Мондый бүләк Чаллының үзәге булган Җиңү паркына урнаштырылды. Чөнки бирегә яшьләр генә түгел, озак еллар бергә гомер итүче парлар да йөри. Хәтта олы яшьтәге кешеләр дә безнең паркларда зур канәгатьлек белән йөриләр. Бер-берсенең бөтен гаепләрен гафу итеп, бер-берсен яратып, тормышларын дәвам итәр өчен дип табылган урын шундый. Гашыйклар скамьясын рәсми рәвештә ачу тантанасы Җиңү паркында 5 сентябрь көнне кече сәхнә янында булачак. Барлык шәһәрдәшләрне төрле уеннар, бүләкләр көтә. Шунсын да искәртергә кирәк, алдагы ял көннәре республикада парк һәм скверлар фестивале буларак билгеләп үтелә. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Чаллы ТВ яңалыклар. Без әлбәттә һәммәгезне әлеге бәйрәмгә чакырып калабыз. Бүгенгә бу соңгы мәгълүматыбыз иде. Саулашам. Исән-имин булыгыз.